Ган Җабири, әнна раҗулан раҗулани әнна раҗулан атан наби саллаллаһу раҗулан атан наби саллаллаһу алейхи ва саллям. Җабир радияллаһу анху хәбәр итә, бер вакыт бер кеше пәйгамбәребез янына килә. Факал, әйтә, инна ли фуланин фи хаити гизкан. فإنه قد أذاني وشق علي مكان غزقه. Менә шу, ягъни бу кеше пәйгамбәргә әйтә, шундый-шундый кешенең минем бакчамда шундый-шундый кешенең пальма ботагы бар ди. Пальма ботагы, я инде пальма агачы үсә ди. Һәм бу аның ботагы, я инде агачы миңа авырлык китерә. Мине җафалый дип әйтә. فأرسلنا إليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال بغني رزقك الذي في خائط فلان. Һәм шуннан соң Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям бу кеше артыннан сахабаларын җибәрә. Һәм бу кешене аның янына килгәч әйтә, миңа шушы агачыңны, ягъни шушы пальма ботагыңны сат ди. Калә ла, бу кеше юк дип җавап бирә пәйгамбәребезгә. Кал, фәхабху ли. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, Алайса миңа бүләк ит моны ди. Калә лә, бу кеше юк дип җавап бирә. Кал, фәбигнихи би гизкин фил җәннә. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу ботагыңны миңа җәннәттәге агачка алмаштырып бир ди. Ягъни әйтә, әгәр син миңа бу агачыңны бирсәң, мин сиңа җәннәттә агач вәгъдә итәм ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Калә лә, бу кеше шуннан соң да юк дип әйтә. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأ ما رأيت الذي هو أبخل منك إلا الذي يبخل بالسلام. Шуннан соң Аллаһның илчесе әйтә, сәлам, сәлам бирмәүче кешедән кала синнән дә саранлык кеше күргәнем юк ди. Сәлам бирмәүче кешедән кала синнән дә саранлык кеше, синнән дә саран кеше күргәнем юк дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ягъни бу чынлап та шулай. Әгәр дә без бүген берәребезгә әйтсәләр, менә менә бу миңа агачыңны бир, мин сиңа җәннәт, мәсәлән, пәйгамбәребез берәребезгә әйтсә, менә бу агачыңны бир, мин сиңа җәннәттә агач бүләк итәм дип. Бу без әгәр дә кеше шуннан баш тартса, юк дип әйтсә, без шаккатыр идек. Нинди саран кеше, кеше син дип әйтер идек, шулаймы? Шуңа күрә сәлам бирмәүче кеше, сәлам бирмәүче кеше мондый кешедән дә саранрак булып, саранрак була. Мондый кешедән дә саранрак була. Сәлам биргәндә, мәсәлән, кешеләр янына килгәндә, Я инде кешеләр у яннан узып барганда, Әссәләму галәйкүм, я инде Әссәләму галәйкүм ва рахматуллаһ, я инде Әссәләму галәйкүм ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ дип әйтү. Шулай ук мөселман ара, ара, араларын төзәтү. Мөселман арасын төзәтү зур, э, ягъни зур гыйбадәтләрдән булып тора һәм аның өчен аның әҗер савабы бик зур. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта шушы ике кешенең арасын төзәтү өчен шушы пальма агачын сатып алмакчы була. Шушы пальма агачын сатып алмакчы була. Шуңа күрә бүген әгәр мөселманнар арасын берәр берәр э, берәр, берәр кардәшләрнең аралары бозылды икән, шушы араларны төзәтергә кирәк. Кызганычка каршы бүген кешеләр киресенчә мөселман араларын төзәтү түгел, ә киресенчә мөселманнарның араларын бозып йөриләр.